Иң элек шуннан башлайык ада. Хәзрәтебез менә дөрестән дә үзенчәлекле буларак нинди ядкарлар алып киленә. Алар унау, дистә дип ишеткән идем мин. Шулаймы? Әйе, шулай, нәкъ шулай. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең тормышы, аның якыннарының, хөрмәтле Раббыбыз Аллаһ разый булсын, сахабаларның тормышы безләргә үрнәк. Һәм дә алар белән бәйле булган вакыйгалар, һәм дә алар белән бәйле булган нәрсәләр дә безгә бик тә якын. Бу иманыбызга бәйледер. Чөнки Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хаяты, гомере, тормышы һәм инде мәгъишәте безләргә бик якын. Һәм без аны өйрәнергә тиешле. Һәм инде бу бик зур мөмкинлек, форсат, Аллаһыбызның рәхмәте, ягъни шундый коллекцияның килүе, шундый Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә бәйле әйберләрнең килүе. Ул кайдан килә хәзер? Ул инде безнең Дагыстаннан килә. Һәм инде шунысы кызык, аның менә бу Рәсәй буйлап сәяхәте дә соңгысы дип әйттеләр, чөнки аларның инде Гайса алейһиссәламның үзәк мәркәзе ачылырга тора Дагыстанда. Һәм шунда инде ул музейга утырачак. Ләкин Аллаһыбызның рәхмәте булсын, хөрмәтле мөфти хәзрәтебез Камил хәзрәт шулай үзенең фикерен белгертеп, шуны оештырыйк әле диеп мөрәҗәгать итеп, һәм инде мәдәният министрлыгы да шундый мөмкинлекне безләргә тудыралар.